Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Зәңгәр йогулы булдылар. Круглый поле поселогында торак йортларны челтәрле газга тоташтырдылар. 52 еллык хыял ниһаят чынга ашты. Чаллыда мастеровой рус драма театры төзелеше тәмамланды. Билем көнендә зур бүләк. Яр Чаллыда 62-нче санлы иң зур мәктәп ачылды. Круглое поле поселогында торак йортларны челтәрле газга тоташтыру буенча тантаналы чара узды. Авыл халкы өчен шундый әһәмиятле вакыйгада Татарстан Республикасы башлыгы Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Биредә безнең төшерү төркеме дә эшләде. Челтер газына тоташтыру газлаштыру программасы кысаларында узды. Проектны Газпром Трансгаз Казан гамәлгә ашыра. Алар тарафыннан 9,57 километр озынлыктагы югары һәм түбән басым газ үткәргечләре төзү тәэмин ителде. Бер газ килү пункты урнаштырылды һәм газ җибәрелде. Гражданнарның акчаларыннан башка гына халыкның җир кишәрлекләре шикләренә кадәр 120 газ үткәргеч кертү эшләре башкарылган. 120 домохозяйств сегодня получают доступ к газу. Это большая программа президентская. Эту программу поставила перед акционером «Газпром». И, конечно же, мы искренне благодарны Алексею Борисовичу Миллеру, председателю управления. Мы, Рустам Ринатовичем, специально ездили. Мы должны были получить это право попозже, года 2, наверное. Мы этот вопрос ускорили. Бигзур рахмат Рустам Нургалиевич сезгә. Район халкы исеменнән шул ук вакытта Таттрансгаз җәмгыятенә, сәнәгать министрлыгына, промышленность министрлыгына һәм шул ук вакытта безнең газ өлкәсендә эшләүче төзүчеләребезгә бүген без көзгә кадәр йортларыбызны газлаштырырга мөмкинлек алдык. Газ килүе җирле халык өчен чыннан да зур бәйрәм. Алар әйтүенчә, электр өчен күп акчалар түләргә туры килгән. Ә инде бүген канәгать калган авыл кешеләре үзләренең газ плитәләрендә ризык әзерләячәк. Газ кергәнче ут белән кулландык ут. Ут белән кыйммәткә чыга иде, газ белән рәхәтрәк бит инде, барса да газ белән эшләнә ха. Менә бөтен җитәкчеләребезгә рәхмәт. Круглое поле поселогын челтәрле газга тоташтыру бик кыска вакыт эчендә башкарылды. Эшләр май аенда башланган, ә 1 сентябрьдә инде зәңгәр ягулык авыл кешеләр йортларына керде. Мы с гордостью говорим, что показатель газификации республики у нас достиг уровня 99,5%. Один из самых высоких в Российской Федерации. Но мы прекрасно понимаем, что успокаиваться на достигнутом ни в коем случае нельзя. Каждый день надо делать новые шаги вперед. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин кушуы буенча газлаштыруны тәмамлау социаль программасы гамәлгә ашырыла. Беренче этап 2023 елга кадәр, икенчесе 2030 елга кадәр үткәреләчәк. Тулаем ил буенча йорт хуҗалыкларын бушлай газлаштыру өчен 670 меңнән артык гариза кабул ителгән, 545 мең шартнамә имзаланган, 240 мең йортка участок чигенә кадәр бушлай газ кертелгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Руслан Бикмөхәммәтов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мастеровые күченде. Күптән көтелгән рус драма театры төзелеше рәсми рәвештә тамамланды. Бина Шулман проспектында Одымнар полилингваль гимназиясы һәм Тантаналар сарае янында төзелде. Республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов һәм безнең төшерү төркеме Мастеровые театрының өй туенда беренче кунаклар булды. 52 ел дәвамында мастеровые труппасы театрның яңа бинасы һәм зур техник җиһазлар булу турында хыялланды. Һәм ниһаять 1 сентябрьдә театр үз ишекләрен ачты. Мастеровыйның яңа бинасы мәдәният милли проекты кысаларында барлыкка килде. Театр федераль һәм республика акчаларына төзелде һәм ул 2 миллиард сумга төште. Җиһазлар гына да 520 миллион сумга сатып алынган. Мы гордимся, что мы смогли найти возможность сделать татарский театр, сейчас вот русский драматический театр. И, конечно же, школы, садики. Наш город Челны, он должен быть комфортным, удобным, безопасным. И в этом плане идет системная работа. Наша команда под руководством Рустама Нургалиевича пахала, как лошадь, на исполнение мечты челнинцев. И мечта сегодня совершилась. И это прекрасно.
Мы сегодня правда счастливы. И я поздравляю всех. Яңа сезонда театр труппасы җиде премьера әзерли. Өстәвенә, шәһәрдә беренче һәм бердән-бер балалар театрда пәйда булды. Это такое уникальное пространство, куда могут приходить детки с годовалого возраста. Они не сидят, как в обычном зале, на креслах. Рассадка свободная, они могут лежать, они могут сидеть на пуфиках, они могут стоять, подходить во время спектакля. Сами спектакли длятся не более 20 минут. Иске мастеровой бинасы кемгә калачагы әлегә билгеле түгел, әмма шәһәр мэры Наил Мәхдиев шандырганча, бина мәдәният өлкәсенә калачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 1 сентябрь білім күнінде Яршаллыда 62 сонлы ең зур мәктәп ашылды. Ул 1501 укучыга исәпләнгән. Мәгариф учреждениесе күршедәге 42 мәктәпкә йөкләнешне киметергә тиеш. Алайса, анда 3-нче смена укытуны кертергә туры килер иде. Тантаналы чарага Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Барысы да матурлар һәм бәхетлеләр. 62-нче мәктәптә бәйрәм линейкасы сәгать 10-га билгеләнгән булса да, күпчелек халык 1 сәгатькә алдан килгән. Маллар һәм кызлар белән бергә аларның әти-әниләре, әби-бабайлары да килгән. Һәм алар балаларына караганда да күбрәк дулкынланалар кебек тоелды. Конечно, разумеется, есть волнение. У тебя есть волнение? Да, потому что волнуюсь. Я буду учиться только на 5 и 4. Я хочу в 1 класс, потому что я люблю учиться посложнее. Мне интересно, что там будет. Мне вообще было давно интересно, что там. Я хотела уже поскорее в школу. Сегодня трогательно, переживательно, конечно. Это 2-й внук пошел в 1 класс. Конечно, я рада, что в такую школу попал, в хорошую. 62-нче мәктәп яхшы гына түгел, бик тә яхшы дип билгеләп үттеләр Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Чаллы мэры Наил Мәхдиев. Шәһәр башлыгы балаларны гына түгел, оныкларымны да мәктәптә озатыр идем дип шаяртып та алды. Я бы с удовольствием сам в эту школу пошел учиться. Тем более посмотрел, какие молодые учителя и красивые здесь преподают. Чаллыда беренче мондай мәктәп төзелгәч, ул үрнәк булып торырга тиеш. Матур иттереп сакларга, матур иттереп җаен табып, педагоглар белән, укучылар белән һәм ата-аналар белән ниндидер үзенчәлек белән мөмкинлек табып, шулай иттереп бу мәктәптән яхшы гына үзебезнең республика дәүләтебез бик көтеп торалар, шушындай белем алып, тәрбия алып, чыккан институтларга кереп укырга тиеш балаларыбыз. 2 бассейны, шәһәрдәге иң зур аклар залы, кече һәм зур спорт заллары, балалар майданчыклары, футбол кыры һәм башка күп әйберләр булган үзенчәлекле мәктәп. Әлеге монда 1-7 сыйныфка кадәр укучылар белем алачак. Кайбер балалар башка мәгариф учреждениеләреннән тулы состав белән күчкәннәр. Мәсәлән, 2-нче Г сыйныфы укучылары белән бергә 51-нче мәктәптән килгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат тәфсиде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.